Татар әдәбияты классигі Амирхан Еникеев 1909 елның 17 февралында яңа стиль белән 2 мартында Уфа губернасы Бәләбәй өязінің хәзерге Башкортстан Республикасы Благовар районының яңа Каргалы авылында таза тормышлы Нигъмәтҗан агай гаиләсендә дөньяга килә. 16-нчы йөздә Еники Кулдашев башлангыч биргән Морзалар нәселе вәкиле, аңарча 9 мәртәбә бала вафаты хәсрәте кичергән әтисенең өмете дә, куанышы да булып туа. Бәләбәй авылы мәдрәсәсендә белемнәрнең тәүге баскычларын узган булачак әдип 1926 елда Казан университеты рабфагында укый. 1927 елда Донбасска китә, анда татар шахтерларын ликбез курсларында укыта. 1931-33 елларда читтән торып Казандагы хезмәтне фәнни оештыру институтында укый. 1941 елга кадәр Казанда һәм Бакуда төрле оешмаларда һәм предприятиеләрдә эшли. Үзбәкстанның Маргелан шәһәрендә балаларга белем бирә. 1941-45 елларда Бөек Ватан сугышында катнаша, хәрәкәттәге армиядә була. Сугыштан соң Совет әдәбияты журналында, ТССР хөкүмәте каршындагы радиолаштыру комитетында эшли. Казан авиация техникумында дәресләр алып бара. 1953 елдан профессиональ язучылык хезмәтендә. Амирхан Еникинең Озын көй тыңлаганда дип аталган тәүге хикәясе 17 яшендә чакта ук безнең Ю журналында басыла. Зур әдәбиятка ул сугыш елларында язылган хикәяләре белән килеп керә. Аның бала, ана һәм кыз мәкшәшәге, бер генә сәгатькә, тауларга карап, кем җырлады, әйтелмәгән васият һәм башка хикәяләренә тирән психологизм, лирик нәфислек, фикерләрнең фәлсәфи үткенлеге һәм драматик киеренкелек хас. Ялгызлык, төнге тамчылар хикәяләрендә, саз чәчәге, йөрәк сере, рәшә, виждан повестларында катлаулы кеше язмышлары аеруча тормышчан тасвирлана. Ләкин шушы үзлексез кан үлем аша икенче бер нәрсәне сизәргә туярга мөмкин иде. Ул да булса кешенең яшәүгә булган омтылышы, өмете, ышанычы, кыскасы яшәү дигән нәрсә үлемнән көчлерәк. Язучыны иң элек кешенең ичке дөньясы, аның хис кичерешләре, әхлагы кызыксындыра. Аның геройларының кичерешләре музыка җыр белән үрелеп бара. Әдипнең әсәрләре формасының пөхтә һәм җентекле эшләнүе, тел сүрәтләү чараларының төрле стилистик буяуларга, образлы фикерләүдәге милли үзенчәлекләргә бай булуы белән аерылып тора. Амирхан Еники тәрҗемә өлкәсендә дә актив эшли. Гоголь, Островский, Бубиннов, Паустовский, Казакевич, Айтматов әсәрләре милләттәшләребезгә аның тәрҗемәсендә барып ирешә. Әдип иҗатында юмор, сатира, әдәби тәнкыйть, очерк, публицистика шулай ук зур урын били. Шәнишкеле хикәяләр җыентыгында ул үткен җыр тел, оста тотып алынган тормыш детальләре ярдәмендә җәмгыятьтә очрый торган тискәре типларның гомумиләштерелгән сатирик портретларын күз алдына китереп бастыра. Гомумән, иҗат стиленең мөһим хасиятләреннән берсе булган юмор-сатира элементлары язучының һәрбер диярлек әсәрендә очрый. Гомеренең соңгы елларында язылган хәтердәге төеннәр, соңгы китап, Кояш байыр алдыннан әсәрләре мемуар жанрына карый. Аларда автор үзенә генә хас булган җентеклелек белән гомеренә һәм иҗатына нәтиҗә ясый. Узып барган гасырның сәяси, иҗтимагый һәм әдәби вакыйгаларын анализлый. Аларга шәхси бәйләмәсен бирә. Татар халкының, илебезнең тарихы һәм киләчәге хакында уйлана. Моны язучының киләчәк буын укучыларына мөрәҗәгате, алар белән әңгәмәсе дип тә, өлкән буын хаталарын кабатламасыннар өчен кисәтүе дип тә кабул итәргә мөмкин. Амирхан Еники әсәрләрендә милләттәшләребезнең берничә буыны тәрбияләнеп үсте һәм үсә. Әдип әдәбияттагы казанышлары өчен
1984 елда ТССРның Ғабдулла Тоқай исемендәге дәүләт бүлегенә лайык була. 1989 елда аңа ТССРның халық язучысы исеме бирелә. Ул икенче дәрәҗә Ватан сугышы, хезмәт кызыл байрагы, почет билгесе орденнары, медальләр белән бүләкләнә. Әмирхан Еники 2000 елның 16 февралендә Казан шәһәрендә вафат була. Яңа Бистә зиратына җирләнә. 2005 елда Казандагы бер урамга аның исеме бирелә. 2020 елның 14 февралендә әдип яшәгән йорт диварына мемориаль такта куела. Тантанада Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев катнаша. Ул үзенең чыгышында Әмирхан аганың әсәрләре күңелләрне тетрәндерә. Безгә бу әдәби мирасны сакларга кирәк дип ассызыклый.